из. Холокну большого мазаря из Киева. Как раз Зейнинграда сразу в Халич даже на Кридае. Вот вот то есть барин, да меньше не ешь, мин да дире. Удастся Кридае. Шума куре Марат Лотович мила, але аннан сан умштари сидан сан бергера престол артында отырып Марат Лотович мила как раз обид тошады. И бетле пик мадур итеп сүйлөштү. Пик мадур итеп сүйлөштү. Милена бүтүнүсүн бүтүнүсүн доңлатып берди. Мына ул күнү жыйышта нерсе болгон, бүтүнүсүн доңлатып берди. Шуга күрө күтөбүз, корибиз, нинди. Анда сиз аны миним исимге жазгансыз, мин Атвитны бирелем только сизге шулай гына айтып. Анда жогору бойлордун күнү да, колмашын күнү да, и нигә дә поселок Новинкадан да, еще он да. Эгер дә бүген Атвит керек дисеңиз, мин сизге бүген Атвитны җиткерәм только шулай гына. Ну, безгә бу Атвит устрайды. Сезнең хатларны алдым, министр белән очраштым, министрның кулына тоттырдым, министр сумкасына салып алып кайтып китте, ивентта билмен китте. Ну, министрдан сходуына риша итәлмей, теге койбыраулар калмашта минем чилеуне, анда теге Мухаммед Шинга язган хатта язып кылганыз бит, аппаратный совещание бу смат кына итеп килеп үткәреп китте дип. Мин һәр бер әйберне ничек бар шулай аңлаттым калмашта да. Менә тагы бер кат кайтып әйтәм, ул миннән генә тора торган әйбер түгел. Миннән генә тора торган әйбер. Әгәр дә ул Марат Готовичтан гына тора торган әйбер булса, Марат Готович та җавап бирде яны сходу. Марат Готович кошагырак жоо болот дедим. Васил вопросун ишине кирге керек дедим. Азыр бүтүн ишинде отуруп ойлонуп керек дедим. Бул бит Татарстан Республика тарабынан эйтилди бит инде эгер да бизге биресиз экен биз уюштурабыз деген генетический центрна эгер да бизге биресиз экен биз уюштурабыз деген сөз эйтилди. Мен тагы бир тапкыр мына ушул сизге кесетип айтам. Бул деген менин уровимде Илдар Хайдарович уровинде гана түгүл бул вопрос Татарстан өкмөтүндө. Ну Марат Готовичтен да зор кыши болгон. Бул мени жинтектеп, кимдер нерсе деп айттылар, оор кишилер айтты бар, шик кишилер айтты бар. Мен ага бүтүнүсүн деп айтып алдым. Жогору бойлордон келген кишилер да айттылар, Колмаш оорунан да айттылар, Башыл Могидон да айттылар бүтүнүсүн деп. Мен ал кот кот менден. Анда бит сиздин тиги дилерде бүтүнүсүн деп жөн дин дин главный түгүл, дин главный түгүл, дин де түгүл главный, анда позирлерде главный түгүл, главный ис, халыкны башыгына ийгис. Фактически шулай бит инде. Шулай мысалы керек. Татарында да, кирешинде да, орусунда да бүтүн жерде бир шоган маселе ис. Ийсең мен нарсаны мысалы керек, шунда бит колмашны хазир бирден бир табигатта калды. Өзүңүз да билесиз бит нисе. Өзүңүз да билесиз бит. Не, син мени кыта айтпа. Мен лишний бир сөз айтпайм, чөнки сиз уйлаган фикриңизне айтасыз, а мен уйлаган фикирне айтамын. Жок, шуңа күрә айтам. Биз менә хәзер бит. Менә улар язып бара, мен һәр бир сүз аңнан соң китә. Әллә кайда. Шул әби бабайларга бит инде бер карап торган җирдә, анда чиш мәшәгә басып җирәйт. Җә, син әби аңлатып маташма. Әйе, сез бит ул якка туган кеше бит инде. Нидә, Колмашта да мин шурашуга килеп, тагын аннан да артык әйбер сөйли алмыйдыр. Әле бит аны калып куян килеп чыккан белмидә. Менә дөресен әйткәндә, нидә сыхат үткәр бит, мин әзерләнеп барган инде, нигә? Сорауларга. Хәзер халык бу сорауны бирер инде. Жарар, мен мұны поселок Новида тағы жібердім дейді айттым. Мені шушымды ебір түсілі. Опять бір реакция дайым. Анна төлкі жолға ғына кетіп бардым, күлдікті де қалымды бұл вопрос. Күлдікті де қалымды. Мансур әфенді, мені әлі ғана санаулы минуттар әлік мәхкәмә тәмамланды. Қазір ендесесі район башлығында болдығыз. Мені әлі қаман, мені нендей ситуацияда, нендей вазғиятта қала. Шушы доңыз комплексі түзілір деп ойлайсыз ма? Без хәзер глава администрациясы очрашты, хәзер менә чыктык, сез бездән хәзер менә интервью аласыз бит. Глава администрация безне тынычландырды, пока хәзерге, бүгенге көнгә безгә бик күп кешеләр белән сөйләшә. Иң беренче хәзер бөтен безнең сораулар, просьбалар, нишләп Дуңгыз фирмасы Калмаш авыл территориясендә тилмәсен дигән, тирәсендә тилмәсен дигән сорауга бүтін біздің протокол, жиылыстың протоколында бүтін біздің құлған, жиылған құлларына да бүтін ауылардан ауыл қожалығы министрі Ахметовқа бердім деді. Бұл мұна бік анализлап нетіп сразу жауап бермеген, қашан сілемі жоқ мекенін.
ул безнең глава администрации Василь Гарипушка тиз арада жауапны бирим дип әйткән. Ну, классикенне бер айдан, бер айдан соңмы, ансын пока глава администрации әйтелмәде. Без өмет әреп калабыз, чөнки безнең министр сельхозяйства, ул премьер-министр да безнең аңлар дибез, татар кешесе дә беренчедән, ул әйткән, син бигрәк тә шул инде дигән, дуңгыз исе Тукай районында күп дигән. Может, оңай жаққа безнең Камаш халкының поселок Новыйның и Байлар ауылында халкының просьбасы, может, нығайын яхшы яққа болар дип мен әлеп алабыз. Менә бүгінгі мәхкәмәдән, судтан қанағат қалдығызмы? Судтан қанағат болдық, біздің дин белән бәле мәкшеләр иде бу безнең диннән генә түгел, бу безнең каршылык инде бу ни фирма ци авыл халкы исеменнән безнең монда мулланы катыштырырга кирәкме дә иде. Безгә бу бик стресс булды. Чөнки суд ике мәртәбә булды. Беренчесендә без бик уңайсызланып калдык, безне бабайны мулла бабабыз бик тоже уңайсызланды. Хәзер менә бер атна аның җыклаганы да юк. Дикламага да жоқ, кел қойы қасыретті болды, әлі алхамдүрлях, мына бүгін яқшы решение шықты, мұлабамыздың обвинение язғанны отменили.